الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا الذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام Барша галимнәрне юктан бар кылып, шул галимнәргә рәхмәт һәр даим ирештереп торучы Аллаһ Субханаһу ва Тааляга шөкерләребез һәм зикрләребез булсын. Һәм дә аның Расулы иң күркәм әхлак мисалы булган остазыбыз Мухаммад саллаллаһу алейхи ва салламга салават шәрифләребез ирешсә иде. Хөрмәтле дин кардәшләрем, сезне дә изге Җомга көне белән тәбриклим һәм сәламлыйм. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Бу тормышта без еш кына Раббыбыз безгә биргән зур мөмкинлекләрне файдаланмыйча гафләткә бирелеп яшибез. Без мөмкин булганча күбрәк гыйбадат кылырга, тәүбә итәргә тырышмыйбыз. Кызганыч, моның урынына без еш кына төрледән төрле акланулар табып, үз-үзебезне алдап, гади генә әйткәндә иллюзияләр дөньясында яши башлыйбыз. Иллюзия ул чынбарлыкны бозып, үзгәртеп күз алдына китерү. Бүген шул хакта фикер йөрөтербез. Авыл адам баласына хас булган ике төр гунахы искә алмасын килә. Шундый гунахлар бар, кеше аларны бик еш кала. Хатта аның нәфесе бу гунахларга өйрәнеп бетә. Алардан башка әйтерсең яши алмый башлый, аларны кылуын ул сизми дә диярлек. Икенче төр гунахлар ул без инде көрәшеп җиңә алган, арына алган гунахларыбыз. Айруча намаз укучы, Рамазан айларында ураза тутучы кешеләргә Аллаһ Тәгалә гунахларыннан арынырга көч-куәт бирә, аларны паклый. Һәм кайберләребез моны шушы инде котылган, җиңә алган гунахларына кире әйләнеп кайта. Аларны кылганда ул үзен аклый башлый, тәүбә итә алырмын әле дип уйлый. Әмма шул рәвешле без үзебезне алдыйбыз, гунах кылганда үзеңне алдарга, акларга кирәкми. Кыямәт көнендә моның нәтиҗәсе бик куркыныч булачак, мөхтәрәм җәмәгать. Шуңа күрә, хөрмәтле дин кардәшләрем, гунахлардан һәм бигрәк тә инде кайчандыр калдыра алган, җиңә алган гунахларыбыздан сакланыйк. Кире шул упкынга кайтмыйк. Бу бик җиңел килеп чыга. Бигрәк тә без берәр аклану тапсак, мәсәлән, кайберләребезнең диннән ярак, бик ярак булган танышлары булырга мөмкин. Кемдер шундый танышы белән бергә ниндидер дөрес булмаган гунахлы гамәл кылып йөрергә мөмкин. Бу бик кичкенә гамәл була ала. Һәм шушы мусульманның нияте нинди? Менә хәзер мин шушы дустым белән янәшә, без якынайырбыз, дустым миңа яхшырак карый башлар да, соңрак дингә дә килер, намаз кыла башлар. Әмма бу алдану. Шушы мусульманнан шайтаннар йыгыла-йыгыла көлә. Әлеге гунах кылып йөрүче танышларыбыз да ни дип уйлый? Ярый инде без, сез бу мусульманга карагыз, ул шушы гунахлардан ерак була ала торып, шушында безнең арада гунах кылып йөри, безнең белән вакытын гафләттә үткәрә.
Алар да чынлыкта шул мусульманнан көләләр. Мондай алдану үз-үзеңне алдаудан сакланыйк. Ул аеруча куркыныч. Бу очракта сине шайтан алдамый да, ул юк, син үзең үзеңне алдыйсың. Синең шундый гунахлы юл аша нәрсәгәдер иреша алачакмын дип алданасың. Мөхтәрәм җәмәгать, Адәм баласына хас икенче төр алдану вакыт узу белән барлыкка килергә мөмкин. Моны кеше берничә ел дәвамында намазлар кылды да, кай вакыт хәтта бер айда җитә һәм үзен дөньядагы иң чиста, хәтта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга иң якын кеше итеп хис итә башлады. Ул үзен гунахсыз дин буенча яшәүче дип масайды. Моны шушында иң куркыныч гунахларның берсе яшеренә. Ул да булса, мөхтәрәм җәмәгать, тәкәбберлек. Тәкәбберлек ул еш кына изгелек артында качып торырга мөмкин. Башка гунахлардан арынуга караганда монсыннан арыну күпкә авыррак шул. Монда гыйлем дә ярдәм итмәскә мөмкин. Гыйлем ияләренә дә тәкәбберлек хас була ала. Монда фақат Аллаһ Тәгалә ярдәм итә ала. Ул тәкәбберлекне ничек давалый? Мәсәлән, вакытында авырулар бирә, кайгылар бирә һәм кешене туктата, айнытып җибәрә. Әмма бу бик авыр сынау. Аллаһның теге башка сугуы бик авыр ул. Моны барып җитмәүбез үзебезне башкалардан яхшырак өстен күрмәүбез хәерлерәк. Бу гунахны ничек танып алырга була? Тәкәббер кеше әйләнә тирәгәделәргә бәя биреп, хөкем чыгарып йөри башлый. Фәлән дөрес эшләнми, бу фәлән хата кыла. Ул барысын төзәтә башлый. Әмма хөкем чыгару вазифасы кешегә бирелгән булса, ахират көне дә кирәк булмас иде. Аның башка атамасы да бар, хисап көне, нәк хисап көнендә Аллаһ Раббыбыз кулларына үзе хөкем чыгарачак, бәя бирәчәк. Мөхтәрәм җәмәгать, кемдер үзен Аллаһы каршында иң чиста кеше дип уйлап йөри икән, беренче чиратта тәүбә итсен. Икенчедән Аллаһ Тәгалә хисап көнендә аны иң чиста гунахсыз кешеләрнең берсе дип атасын, дип ялварсын. Раббысы шулай атасы, әлбәттә бу кешенең үзеңә дә, башкаларга да бик рәхәт сүз булыр. Атамаса, моның урынына бар кеше алдында бөтен гунахларын ачып күрсәтеп оятка калдырса, хисап көнендә ничек котыларбыз? Без бу дөньяда хата кимчелекләребезне яшереп йөри алабыз. Әмма хисап көнендә яшерә алмыйбыз, мөхтәрәм җәмәгать. Бар кимчелекләребез Аллаһ Раббыбыз каршында булыр һәм теләсә, ул аларны башкаларга да ачып күрсәтер, яисә үз рәхмәте белән безне оятка калдырмас, гунахларыбызны үзебезгә генә күрсәтеп, башкаларга күренмәс итәр. Мөхтәрәм җәмәгать, Раббыбыз Аллаһ Субханаһу Тәгалә шушы мизгелдә һәм һәр вакыт һәр кайсыбызның ризыгын биреп, йөрәк тибешен, ми эшчәнлегенең, эшкә һәр агзабызның эшчәнлеген тикшереп тора. Бу аның өчен кыенмы? Әлбәттә юк. Аның өчен бер нәрсә дә кыен түгел. Һәрберебезне хөкем итү дә кыен түгел, мөхтәрәм җәмәгать. Чөнки Аллаһ Раббул Изза бу хакта бик күп аятлар индергән. Мәсәлән, Ал-Инфитар сүрәсе булай башлана. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Иза самаун фатарат ва изал кавакибун тасарат ва изал бихару фуджират ва изал кубур бу'сират алимат нафсум ма каддамат ва аххарат. Күк ярылгач, йолдызлар коелгач, диңгезләр ташыгач, каберләр асты өскә әйләнгәч, һәрбер җан киләчәккә ни әзерләгәнен һәм үзеннән соң калдырган нәрсә, һәр нәрсәне беләчәк. Мөхтәрәм җәмәгать, һәм һәр кайсыбыз Раббысы хузурына ничек кайтасын уйласын.
Без тәүбә кылып, ихлас пак калипләр белән булырмызмы? Әллә такаббир барысында хукум итүчеләр булып кайтырбызмы? Үзебезне алдаудан, гунахларыбызны аклаудан сакланыйк. Мондый алдануларын саны шиксез дөньяда күпме кеше булса, һәркем үзен үзенчә алдап, аклап яши ала. Шин барлыкны ачык күреп, үзебезгә карата гадел булыйк, кыямәт көненә әзерләп яшик. Дөрестлектә һәрберебезнең шәхси кыямәте үлемнән соң башланачак. Дорогие мусульмане, будьте богобоязненными, где бы вы ни находились, ведь Аллах Раббуль Изза видит все, что явно, и все, что скрыто. Ничто не скроется от Него. И помните о том, что мы находимся в пути, жизненном пути, который закончится, и мы покинем эту бренную жизнь, эту дунью. И все мы предстанем перед Всевышним Аллахом Раббуль Изза, отвечая за свои дела и поступки, как хорошие, так и плохие. И наши ошибки могут стать причиной наказания. Никто не защищен от совершения греха. Как сказано в хадисе, все сыны Адама, то есть все люди ошибаются, но лучшие из ошибающихся – кающиеся. Однако не всегда ошибающийся признает свой проступок и открывает себе путь к исправлению. Всегда человек стремится оправдать свой грех, свой проступок и использует разные причины не признать. Вот лишь некоторые из отговорок, по причине которых люди не просто нарушают границы Всевышнего, запреты или права других, но и не признают их недозволенными. Например, человек говорит, если бы это не сделал я, то это сделал бы кто-то другой. Но то, что делают другие, это их ответственность. И у каждого будет спрошено только за то, что совершал он. Ведь Всевышний Аллах Раббуль Изза говорит нам: помогайте друг другу в благочестии и богобоязненности, но не помогайте друг другу в грехе и посягательстве. Или может человек сказать: таковы условия, меня спровоцировали, нельзя было сделать. В данном случае человек перекладывает ответственность за злодеяние на кого-то другого или на обстоятельства. Ситуация представляется так, будто не было выбора или была зависимость от кого-то другого, но Всевышний каждому дает выбор. Поэтому ни отношение других, ни давление обстоятельств не должно отталкивать от признания своего проступка и взятия ответственности на себя. Противоречие или вражда с кем-либо также не является оправданием для совершения несправедливости. Как сказано в Коране, пусть ненависть людей не подтолкнет вас к несправедливости. Мухтарам джамаат, еще одной гранью, когда человек совершает грех, но не видит его, можно назвать положение некоторых верующих, у которых якобы наступает прозрение, и они начинают серьезно углубляться в религию, начинают изучать все ее каноны и аспекты, и постепенно человек, особенно это касается нашей молодежи, становится жесткими и категоричными по отношению к тем, кто еще не прозрел с их точки зрения. И они начинают как бы упрекать их за это. Начинают они со своей семьи и в дальнейшем переключаясь на друзей и знакомых и предъявляя им за каждую ошибку. Они следуют хадису порицать порицаемое и применяют это прямо и напропалом, переходя грани тактичности и задевая чувства верующего человека. Но они не думают, что... Вот они на самом деле думают, что совершают благое. Но в большинстве случаев это делается для того, чтобы показать свое превосходство, чтобы другой человек понял, что он не разбирается в исламе, и он не соблюдает его в должной форме, и вследствие, то есть ислам является для этого человека подпиткой его эго, да, его нефса. И хотя в сути своей ислам велит быть людям скромными и не превозноситься над другими, но некоторые, получается, сами того не осознавая, используют религию, чтобы показать свое высокомерие,
В реальности эти люди выглядят очень религиозными, и в их одежде присутствуют все предписанные исламом атрибуты, у них хороший внешний вид, но внутри завышенное самомнение. У них как бы хороший фасад, но внутри большая проблема. Ведь они считают себя в лучшем положении, ведь они более праведные, чем окружающие. Поэтому, Мухтарам Джамагат, задумайтесь, если вас посещают такие мысли, если мы смотрим свысока на других мусульман, то значит в нашем сердце есть высокомерие. Да убережет нас Всевышний от этого. И никогда не поздно обратиться ко Всевышнему с покаянием и отвернуться от грехов. Врата милости Всевышнего всегда открыты для кающихся. И Всевышний говорит в аятах Корана о своем прощении, о том, что кающиеся могут вернуться к довольству Всевышнего Аллаха Раббуль Изза, осознав свои ошибки, сожалея, раскаиваясь в них и не возвращаясь к их совершению. Да поможет нам Аллах в этом. Аминь. Мухтарам Джамагат, и буквально несколько слов об ответственности и соблюдении правил поведения в мечети Ярдам. Уважаемые единоверцы, обращаю ваше внимание на необходимость ношения носков, когда вы вошли в мечеть. И в первую очередь это вопрос гигиены и соблюдения чистоты. Человек без носков и тем более совершив омовение с мокрыми ногами может нести грибок, который оставляет на ковре, и другие прихожане вынуждены вдыхать его во время сажда, трогать руками, лицом. То есть это и о взаимоуважении, друг к другу, Мухтарам Джамагат. И буквально вчера такая история. То есть наш прихожанин после тахарата прошел с мокрыми ногами, с носками в руках почти до михраба. И на замечание охранника мечети сказал, что как ноги высохнут, он наденет свои носки. То есть пока шел, вытер ноги о ковер, и ему хорошо. Когда говоришь, отвечают, что в Аравии, в Турции ходят без носков. Но хочу напомнить, Мухтарам Джамагат, что в Саудии сухая жара и отсутствует среда для развития грибка. У нас влажная среда. Грибок быстро развивается и остается на ковре, затем переходит на людей. А в Турции действуют вакфы, которые полностью следят за чистотой ковров. Нанимают постоянно клининг. То есть мы же убираем ковры своими силами. Это трудоемкая работа. Да, если нанимать клининг, то это накладно, это серьезный расход для мечети. И пока ковры сохнут, молебный зал будет закрыт на это время. Поэтому еще раз, Мухтарам Джамагат, пожалуйста, берите с собой чистые носки и одевайте их, войдя в мечеть. И также, Мухтарам Джамагат, те, кто пользуются сутра, да, вот такого рода у нас есть приспособление, подставка, да, почитали намаз. То есть убирайте за собой и ставьте в то место, где не ходят наши реабилитанты. Напоминаю, что у нас незрячие прихожане. Не дай Аллах, кто-то упадет на нее и нанесет себе увечья. Поэтому проявляйте ответственность и внимательность. Альхамдулиллах Раббил Алямин. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام.